Авыл җирендә яшәү өчен бөтен шартлар да бар хәзер. Яшьләр дә булган мөмкинлекләрне кулдан ычкындырмаска тырыша. Тугаш авылында гомер итүче Миләүшә һәм Сирин Хуҗиннар да шундыйлар рәтендә. Авыл җирендә яшәгәчтән мал асрау шарт инде ул кирәк. Менә авыл җирендә яшәгәчтән күпләп маллар тотабыз, карыйбыз. Әти-әниләр асрыйлар дигәндә инде минем иптәшем булыша. Җәйлек кышлык карашалар инде җәйләрен пешәннәр әзерлибез. Күңелле инде авыл җирендә малсыз булмый, мал кирәк дип табам. Хуҗалыкта эш кышлау, эш савым сыеры, эш бозау 20 баш сарык исәпләнә. Җәйгелектә күпләп кыш-кырт та асрыйлар. Авыл җирендә торгач мал асрыйсы килә инде гомергә асрадык бит инде. Балалар ярдәм итә инде. Алар ярдәм итмәсә булмый, пешән әзерләргә кирәк. Кайтканны инде карарга тырышабыз инде. Яшь гаилә әти-әниләре белән төп йортта гомер кичерә, ярдәмләшеп үзара эшләгән хезмәт тәмле була шул. Хуҗалыкта җир эшләре, малларга азык әзерләү өчен бөтен төр кирәкле техникалары да бар. Гаилә башлыгы балаларның яшәү тәмен намуслы хезмәттә күрүләренә сөенә. Балалар белән бергә яшибез инде төп йортта. Мал асрыйбыз. Электриктән дигән заман. Авыл җирендә яшәп мал атмасаң бит инде ят була инде. Гомер бакый әти бабайлар мал белән яшәгәннәр бит. Моңа кадәр Туган як агрофермасында үлчәүдә эшләгән Миләүшәнең дәүләттән ярдәм алып үз йортларын булдырасы. Күпләп мал-туар асрыйсы килә. Ләкин аның өчен авылда эшләү төп шарт булып тора. Теләге булган кешегә хөкүмәт тә ярдәм күрсәтсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.